Хәерле кеш, исәнмесез Саба дулкыннары телевизиясын караучылар. 30 июнь җомга кичендә атна информацион программасын башлыйбыз. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында кыскача. Сабалылар Казанны гөрләтте. Башкалабызда Сабан туе һәм Саба көне үтте. Алда яңа тормыш, зур үзгәрешләр 11 сыйныф укучыларының чыгарылыш кичәсе булды. Саба иң көчле көрәшчеләрне кабат үзенә җыйды. Шул ук көнне аударыш ат өстендә көрәш буенча дөнья чемпионаты да үтте. Ә хәзер барысы хакында да тулырак. 28 июнь Корбан гаете көне иде. Ул ураза бәйрәменнән соң 70 көн узгач, ел сайын Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә билгеләнә. Корбан сүзе якынаю мәгънәсендә Аллаһ Тәгаләгә изге гамәлләр белән якынаюны аңлата. Гарәп халкы аны Гыйд әл-Адха дип атый. Адха күрсәтү, ягъни Аллаһыга үзебезнең тугрылыгыбызны күрсәтү бәйрәме. Корбан Аллаһыга якын булыр өчен кылына торган бер гамәл. Корбан чалып, без Раббыбызга якынлыгыбызны тагын бер исбатлыйбыз. Бәйрәм көнендә байлар сабасында һәм авыл мәчетләрендә гает намазлар укылды. Иртәнге таң нурлары белән ир-егетләр гает намазына җыела. Саба җәмигъ мәчетенә дә халык күпләп килгән иде. Иртәнге намаздан соң мәчет имамнары Илдар хәзрәт Яхья, Алмаз хәзрәт Гаянов вәгазь сөйләделәр. Коръән укып, дуга кылынды. Районыбызда эшләүче һәр мәчетнең ишекләре ачык иде бу көндә. Мусульманнар бер-берсен котлый, бәйрәм табыннарына чакыра. Гаилә әгъзаларына, туганнарына һәм балаларына бүләкләр өләшәләр. Аллаһ Тәгалә Корбан гаетен, бу мөбарәк көндә укыган намазларыбызны, гыйбадәтләрне, гамәлләрне һәм чалган корбаннарыбызны кабул итсен. Күңелләребезгә иман байлыклары биреп, динебезне тормышыбыз рәвешенә әйләндерергә Раббыбыз үзе тауфик бирсен. Район авылларда Сабан туйларны гөрләтеп уздырганнан соң күпчелеген мәдәният хезмәткәрләре тәшкил иткән район делегациясе Башкалабызның Совет районы Дәрвишләр бистәсенә юл алды. Узган ялларда үткән милли бәйрәмебездә сабаларның аерым мәйданчыгы эшләде. Кичкенә генә авылны хәтерләткән Саба районы мәйданчыгы ерактан ук кунакларны үзенә чакыра. Аның үз миллилеге, чисталыгы, яме бар. Бистәдә яшәүче татарлар гына түгел, төрле милләт халкы да бу көнне сагынып көтеп ала. Сабан туйлар белән исәнлек, саулык, елларга тынычлык бирсен Алла бирсә. Шулай булсын. Һәрберебездә бәрәкәтле еллар, яңгырлар яусын. Игеннәр мол булып. Ошыймы сезгә Сабан туйлар? Бик ошый. Мин елда монда булам. Безнең район Дәрвишләр бистәсе Сабан туенда 4нче ел эшли. Шәһәр халкына мәдәният хезмәткәрләре, оешма, предприятиелар, бай күргәзмә, сәүдә рәтләре әзерләгән. Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин, Совет районы башлыгы Роман Фатхетдинов һәм башка мәртәбәле кунакларны Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов каршы алып озатып йөрде. Кул тегермәне белән он тарттыру, чалгы таптау, мунча себеркесе бәйләү, каз канаты сыздыру, йон йөгерләү, шәл бәйләү, тукмаш кисүне күреп кенә түгел, үзеңә дә эшләп карарга мөмкинлек тудырылган иде. Башка еллардан аермалы буларак, быел нокталарның күпчелеген мастер-класслар тәшкил итте. Быел Казан Сабан туена без җыр бию белән генә түгел, мәдәният бүлеге буларак без инде быел күбрәк басым ясадык, милли орнаментлар төшерелгән төрле мастер-класслар күрсәтеп, кешегә услуга күрсәтергә, хезмәт күрсәтергә. Менә монда безнең инде бүген
12 nokta эшли, алар барсы да төрле. Менә тәлинкәгә орнаментлар төшерәләр, милли бизәкләр, тәлинкәне үзләре белән алып кайтып китәләр. Сыбызгылар ясыйлар, алкалар, төрле брошкалар. Нинди кулдан эшләнмәләр бар, барсында без инде эшләргә тырышабыз, аны алдан өйрәндек. Һәм алар яңадан бер ассызыклап үтәм, алар барсы да милли орнаментлар белән, милли бизәкләр белән. Күбрәк гармон, баян, тальян алып килергә тырыштык. Кешене, халыкны, Казан халкын, кайткан кунакларны безнең милли татар мөхитенә кертәсебез килде. Бөтен хыялыбыз шул, һәм менә мин уйлыйм, безнең бу барып чыкты, чөнки безнең үзебезнең менә шу собалар эшли торган җирдә халык кайнап тора, гөш килеп. Һәм иң кызыгы шунсы, шәһәр кешесе гади сатып алырга гына килми. Алар менә киләләр дә куллары белән үзләре эшләп, әйтик шушы тәлинкәне бизәкне үзләренә кирәкле төшерәләр, өйрәнәләр һәм истәлеккә алып кайтып китәләр. Бу бер үк вакытта аларга мастер-класс та була, шул ук вакытта бу алар кулларына тотып эшләргә дә өйрәнәләр бит һәм бүләкле дә булып кайтып китәләр. Теләге булган һәр кемгә сыер саудырып, шунда ук сепаратор белән каймак ясап бирүне дә шәһәр халкы таң калып күзәтте. Бу шөгыль аеруча балаларга кызыклы. Өлкәннәр собаллар майданчыгын милли, үзебезчә булганы өчен үз итә. Уйлар матур, бийләр, үземдә бийлем әле. Мәдәм 85-дә биеп кайтым дип, Аллаһның рәхмәте яусын. Ходай Тәгалә барчаларына менә кийенгәннәр. Милли киемнәрдән киенгән райондаш егетләр кызларның һәр хәрәкәтендә, үз-үзен тотышында милләтебезнең асылы, гүзәллеге чагылыш таба, яшәешебезгә көч бирә, киләчәккә өмет уята. Сәнгать үзешчәннәре, фольклор ансамбльләре элек-электән калган йолаларны тасвирлап, халыкка бәйрәм рухы таратты. Менә килдек кунакка, Казанны карарга, бик матур җирләр, бик йөридек, Булгарда булдык. Кая булдык, менә Сабантуйга килдек, прямо бик шатлы, без кругом татар халык тавыш сөйләшүләре бик безгә кызык тоела. Без торабыз урыслар арасында. Монда прямо шунка менә матур шибер Казанның матурлыгы искиткеч. Лесхоз урман хуҗалыгы һәм эшмәкәр Рифкат Шафиков халыкны кыймак белән сыйлады. Су буе сузылган чират бу сыйга сорау күп икәнен дәлилли. Бу бәйрәм олуг мәгънәле, чөнки ул язгы басу эшләренең бетүен генә билгеләп калмыйча, татар халкының хезмәт сөючән, кунакчыл, киң күңелле һәм оста игенчеләр булуын да гәүдәләндерә. Сабан туенда борынгы гореф-гадәт, җыр бию, төрле йола һәм уеннар бер-берсе белән үрелеп бара. Собаллардан ерак түгел Балтач районы делегациясе да эшләде. Җитәкчеләр һәрберсе белән танышканнан соң төп майданга үтте. Уважаемые татарстанцы, дорогие друзья, сердечно поздравляю вас с замечательным татарским народным праздником Сабантуй. Как символ пробуждения природы, восхваления созидательного труда земледельцев, хлебосольства и гостеприимства нашего народа, бережно передаваясь из поколения в поколение, праздник стал истинным олицетворением наших самобытных обычаев и духовного наследия. Сабантуй гасырлар буенча бик зур, тансык, шатлыклы, күңелләрне рәхәтләндерә торган милли туй булып, бу көнгә кадәр әһәмиятен, халык туйы булу сыйфатын югалтмаган. Киләчәктә дә милли, мәдәни байлык булып яшәр. Без инде бүгенге көндә Сабар айының
Күрсәтергә килдек. Менә инде шушындай матур иттереп, матур урында әзерләгәннәр. Бик матур. Но нигәдер үзебезнең күңелгә якын булгангамы, без иң матур әзерләнгән Саба районы. Менә аннан соң икенче урынны бирәм Балташ районына. Аннан соң инде тагы калган районнарга. Халыкка ял итү өчен менә шушы әйттереп тырышканнар. Бик матур әзерлек яхшы, бик матур булган. Әсәди бәйтем, Аллаға шükür, менә шундай бәйрәмнәр үтә, күңелгә рәхәт, рәхәтләнеп, матурлык күрәбез, кешеләрне күрәбез, гурланабыз үзебезнең районыбызны. Иң матур постановка, концертлар, уеннар безнең Саба районы куйгач, менә без аларны гурланабыз да, рәхәтләнеп, шунда да бәйрәм итәбез, монда да куйбыз. Барлык казанлыларга һәм Сабалыларга ялкынлы кайнар сәлам, сау сәламәт булыгыз. Бу майданда Сабалыларның күпме хезмәт тырышлыгы салынган, хәтта махсус урыннарга маллар, тавык чебештә урнаштырылган иде. Бәйрәм безнең өчен елга бер килә торган күңел ачу көннәре генә түгел, узган Сабан туйлар хатирәсе, яңасын көтеп алу хисләре безнең күңелләрдә гомер буе тылсымлы бер көч булып яши. Балалар да, өлкәннәр дә, төрле милләт вәкилләре бергә рәхәтләнеп күңел ачты. Киянтә белән су ташу, капчык киеп йөгерү, сулы табак эчендә бию, шүлмәк вату бәйрәмдә була торган һәр уенда шәһәр халкы катнашып бүләкле булды. Иң яхшы биючеләр дә ачыкланды. Бу Саба районы безнең ул күрше район аталабыз, о районда бик горурланабыз, бик яратабыз. Шуңа күрә без ан мәйданына туктарга булдык. Менә мин бәйрәмнәрдә, биюләрдә катнашым, үземнең көч белән алган бүләкләрем кулымда, су белән ярышып беренче урын алдым. Һәм имматур биючу дигән беренче урынга чыгып, шушы бүләкләрне алдым. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Мин алар белән дальнейшемдә буду горурланырга. Бик зур рәхмәт сезгә. Безгә бик ошый, бик яхшы. Табигаты да бик матур. Сабан туй игенче механизаторлар, авыл уңганнары, халык бәйрәме. Авылдан башка шәһәр дә була алмый. Милли бәйрәмнәребез елдан-ел менә шулай популярлашып, буыннан буынга тапшырылсын иде. 26 июнь көнне Казан шәһәрендә Татарстанның мәдәни башкаласы конкурсы кысаларында Саба мәдәнияте көне уздырылды. Анда районыбыздан 400-гә якын үсешчән һәм мәдәният хезмәткәре катнашты. Әлфия Мөбәрәкова сюжеты. 26 июньдә Татарстанның мәдәни башкаласы республика конкурсы кысаларында Габдулла Тукай исемендәге филармониядә Саба районы мәдәнияте көне узды. Бәйрәм көндездән үк филармония бакчасында башланып китте. Достаннарга тиң «Әй, ямлы Сабам» милли мәдәни этнографик интерактив күргәзмә күз явын алырлык иде. Һөнәрле кеше, хөрмәтле кеше, һөнәрчеләр ярминкәсе халыкны үзенә тартып торды. Дус яшибез татар илендә мәдәни мирасны, милли ашларны урыс, татар, удмурт, крәшин, башкорт халыкларының гөреф гадәтләрен чагылдырган майданчыкка узабыз. Саба районында кергән безнең авыл бергенә, керәшеннәр яшәгәндә беле гүзәлеменә, керәшеннәр яшәгәндә беле гүзәлеменә. Васиятка килдегез дип сорау бирмәгез әле, Кырбаш авылына килдек белемсез әле. Казан гөрли, Казан бик матур. Менә без филармония ишек алдында күргәзмәләр белән килдек. Бүген монда биредә Саба районы мәдәнияте көннәре. Без инде үзебез Мирас фольклор коллективы белән шушында чыгыш ясарга җыенабыз. Без үзебезнең татар милләтен чагылдырган күргәзмә эшләдек. Жанлы күргәзмә, монда милли ашлар да бар, милли ризыклар, һәм шулай ук чигү, тегү әйберләре, һәм инде үзебезнең шәлләребез. Безнең шаңар халкы бит инде шәл бәйләргә, итек басарга бик хирыс. Менә шуларны чагылдырган күргәзмә эшләдек. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнап сәлам, сездән безгә насип булсын ва алейкум әссәлам. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнап сәлам, сездән безгә насип булсын ва
İskitkeş kütmegende, İskitkeş şul hatlı matır beyramga elektim. Sabah rayonu gırlete mında filarmoniya yanında, Qozon filarmoniyasi yanında mında işmekarlarda, mında qunaqlar, mında medeniyet hizmetkarları, medeniyetke g'oshik kishilar, mında İskitkeş kelib qaramasangiz ko'ra olmaysiz. Men o'zim Ko'kmara yog'idan chiqishim bilan shunga ko'ra Sabahni Ko'kmaradan Sabahdan ayıra olmayman endi men. Hali men maktabda o'qiganda bizning maktab Sabah rayoni bo'lib sanalgan vaqtda bor edi. Mana İskitkeş shu bayramda bo'lishimga baxtliman. Bütün Sabah xalqına, bütün xalqıma, o'zimning xalqıma shunday bayramlarga keligiz, oralashingiz, motor etib siylashingiz, jırlashingiz, biyishingiz deb aytasim kelar. Rahmat sizga. Sabalılarının ut oynatkanın, filarmoniya bakşasına barıp kuru kerek bulgandır. Biri de her avulның medeniyet yurtu karşında işlep kilüşü, ansambller çıgışı küplerinin köngülün köterdi. Ул arada bulmadı Sabah'ın Aşsu Cemiyeti Yetekçisi Elfize İslamova işradı. Bunday bayramlar temli rızıklardan başka ötemini? Halleriniz nişek? Tatar halk rızıkların ko'rgazmasine keldik. Barcha rızıklarla tanıştıracakbız. 80 terge yakın rızıklar alıp keldik. Ne şol iş bilen? Direkte Qozon halkı nindi rızıklarga üstünlük biri? Ne belişler, işmaklar, şekşekler, bir yaratan rızıklarını. Indi sevda noktaları aşağı uzabız. İşmekarlarımızın maqtanırlığı bar anısı. Sütü, koymağı, sırı, kalbasası deysin mi? Pişken rızık, Victoria jilegi bar da bar. Tegu şigu beylev, itik basu boyunca bizniklerge tingler yok. Hazır itik kimmiler, eli barbar kirek, elekege eti babaylarının galetlerini taşısı kelmeyi. Eğitim alalar mısın? Bil olmaylar, barbar bolalarga olalar. Kızlarım verer, durmuşma dur, kızlarım verer, ey rehber, şatlığımda bir şu hasretlere, görüşesiz şumanın rahmet. Uram sahnasında konsert bara. Konkurs komissiyasi a'zolari her noktaga ayırım to'xtala. Shul vaqtda o'yinlarda qatnashib, ko'ngil ochirg'ada vaqt tobalar. Girdim, atlab çıktım. Ocak kış diktireler, egin diktireler. Kışı dilegenin siyer niye dikşireler? Elbette Sabah rayonu nindi tarmaqның qarasan da ул bizning aldanғы rayonlardan birisi. Hem ayrıca aytып китәргә кирәк мәдәният өлкәсендә. Чөнки нинди дә сәнгать өлкәсен алмасан, җыр сәнгате булсынмы, театр сәнгате булсынмы, рәссам сәнгате, сынлы сәнгать булсынмы, Sabah районыннан бар җиңүчеләр бу районнан чыккан кешеләр һәм бу безнең өчен, безнең республикабыз өчен әлбәттә бик зур горурлык. Республикабыз шундай конкурсына игълан ителде. Конкурс дип тә әйтеп булмый. Дөресен әйтергә кирәк, районда нинди безнең байлыгыбыз бар икән күрсәтү. Дөрестән дә без бай. Авыл халкы һәрвакыт булды бай, киләчәктә шундый булыр. Киләчәк буынга да менә бүгенге көндә ул өйрәтү, күрсәтү. Һәм инде киләчәктә шулай матур итеп яшәргә язсын, булган игелеген күрергә язсын. Тырыштылар, булдырдылар. Филармония сәхнәсендә
Соба районында туып үскән эстрада артистлары һәм район үзешчәннәренең концерты башланды. Тамашачы һәр чыгышны яратып, көчле кул чабуларга күмде. Бойлар сабасыннан булуыбыз белән без ул кичтә тагын бер мәртәбә горурландык. Бердәм дәүләт имтиханнары тамамланды, нәтиҗәләр билгеле. Шулай итеп, чыгарылыш сыйныф укучыларының мәктәп белән саубуллашыр көннәре дә килеп җитте. Сыйныфташлар, укытучылар, әти-әниләр өчен иң дулкынландыргыч зур бәйрәм район күләмендә Саба урта мәктәбендә узды. Анда хәбәрчебез Раилә Галявин эшләде. Унбер елны колашлаган кадерле минутларны үзенә җыйган мәктәп елларына бүген нәкъ менә шушы мизгелдән нокта куела. Шаулы мәктәп еллары үзенең дәресләре, тәнәфесләре, олимпиада, төрле бәйгеләр, сынаулары белән артта калды. Яшьлек бүгеннән яңа бурылыш ала. Саба урта мәктәбенең акытлар залы районыбызның 11-нче сыйныфын тамамлаучыларны, аларның әти-әниләрен, укытучыларны җыйды. Алар өчен чыгарылыш кичәсе биредә узды. Быел 11-нче сыйныфны 129 укучы тамамлый. Тантаналы бәйрәмдә район башлыгы Рәис Миннеханов та катнашты. Ул сәхнәдән сүз алып, үзенең тәбрикләүләрен җиткерде. Мәктәп биргән белем байлыклары тормыш баскычларыннан күтәрелгәндә озата барсын дип теләде. Кемдер усталыгы белән бай, кемдер белеме белән байлык. Нинди булсагыз да, ул сез үзегезне табырга һәм инде шуны белән куанып яшәргә язсын. Һәм инде матур гаиләләр булдырып, күп балалар үзегез кебек шундай алар өчен тәрбия бирү һәм үстерү бала ин авырның авыры, но аннан кыйбат әйбер юк. Бөтенесен сатып алып була. Но баланы сатып алып булмый, белемне сатып алып булмый һәм тазалыкны. Шуның өчен әти-әниләргә иң кадерле кеше сез. Шуның өчен киләчәктә узын гомерләр кадерле булып яшәргә язсын, ә сез әти-әниләргә кызыллык китермәскә тырышыгыз. Siz булдырасыз, siz молодцы. Бәйрәм белән сезне. Гел бишле билгеләренә генә укып, кызыл аттестатка һәм Россия Федерациясының алтын медальләренә лаек булучылар сәхнә түреннән хөрмәтләнде. Район башлыгы аларны кулларыннан кысып үзе котлады. Район буенча барысы 28 егет-кыз бик яхшы билгеләренә генә укып, укудагы уңышлары өчен медальләр кабул итеп алды. Бу сафта Тимошек авылыннан Ойлия Хаҗиева да бар. Ул рус теленнән бердәм дәүләт имтиханыннан 100 балл җыюга да ирешә әле. Менә мин ел буе тырышып әзерләндем ЕГЭга. Теге укытучыларда булышты, онлайн мәктәпләрдә миңа бик булышты. Шуның өчен мин ЕГЭда 100 баллда җыйдым. Мин бик шат, аеруча рәхмәтемне укытучыларыма, сыйныф җитәкчемә, әти-әниемә белдерәсем килә. Һәм әлбәттә бик зур рәхмәт минем сыйныфташларыма. Без 11-нче сыйныфта алар белән шундый якынлашып биттек, шундый дуслаштык һәм бу алар белән үткәрелгән мизгелләр минем күңелемдә мәңгегә калачак. Мәктәп еллары ул күңелдә иң матур мизгелләрнең берсе инде. Ойлияның уңышлары әти-әнисе өчен зур горурлык. Әнисе аның рус теленнән укытучысы да. Бердәм тырышлыкның нәтиҗәсе иң югары балларда. Үзе дә тырышты, аның белән бергә инде мәктәп. Гомумән үзе генә түгел бит, шулай бит. Шундый яхшы матур мәктәптә укыдылар 11 ел буе. Безнең Тимошек мәктәбе бик матур иде. Якты. Темне ашаталар, ничек яхшы укымыйсың. Шуңа күрә дәүләтебезгә рәхмәт. Шушы условиялар, шушы шартларны тудырган өчен. Алга табадагын шушылай булсын инде, дөньялар тыныч булсын. Шушындай шартларны югалтмыйча, шулай укытырга инде балаларны да үзем укытучы буларак әйтәм. Шушы теләкләр, якты теләкләр, матур киләчәк. Ойлия мәктәпне
яхшы билгеләргә, бишле билгеләрне тәмамлап, Алла бирсә менә кызыл аттестат алабыз дип торабыз. Һәм инде шулай ук ул инде уку дәврендә безне һәм инде шушы туганнарын шатландырып барлык конкурсларда, олимпиадаларда дагы международный уровеньларда, республика уровеньларында катнашып, гел призлы урыннар яулап килде. Аның өчен Айлиягә бик зур итеп рәхмәт. Әйтәс килә инде үзенең маркасын төшермәде. Безнең менә бердәм дәүләт имтиханнарында яхшы балаларга бирде. Рус теленнән 100, җәмгыять белеменнән 96 балл, тарихтан 95 балга, шулай ук инде математикадан база фәнен бишле билгеләренә бирде. Алга таба дагы Айлиягә әйтәс килгән теләк шул. Безнең инде семьяларда тигезлек булсын, һәм инде Алла бирсә сеңләре, инләре аннан үрнәк алып, алар дагы яхшы укысыннар, һәм инде үзенең хыялын тормышка ашырып, тиешле юнәлешкә, югары куйыкларына кирип, киләчәктә җәмгыятькә яраклы белгеч булып, дальше эшен дәвам итәр дигән теләктә калабыз. Бары тик изге теләкләр барлык кешеләргә дәген, барлык чыгарыш сыйф укучыларына дәген шушындый теләкләр, яхшы теләкләр Алла бирсә. Соба гимназиясыннан 2 кыз алтын медаль иясе. 11-нче Б сыйныфыннан Миләүшә Ханованың бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре бик югары. Рус теленнән 100 баллы белән хаклы горурлана. Иге баллары минем дөресенчә әйткәндә бик югары. Минем рус теленнән 100 балл, обществознание 90 балл, история 87 һәм английский тел мәдәле. Тоже бер 100 баллга өметле мине. Һәм шулай ук кызыл аттестат була инде минем. Мин мәктәпне бер ай элек кенә бетердем, ләкин алайдагы мен уже сагына башладым. Кире мәктәпкә кайтасы килә. Казанга укырга барырга куркам мин, дөресенчә әйткәндә. Мин үземнең сыйныфташларны бик сагыначакмын. Алар бик яхшы кешеләр. Инде бу галада талаштык тагын, интек тагын, ләкин алайдагы мин аларны яратам. Быелгы чыгарылышта 4 укучы төрле фәннәрдән бердәм дәүләт имтиханнарында иң югары нәтиҗә 100 балл җыюга ирешә. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Илфат Шакиров бу күрсәткеч безне республикада югары баскычка күтәрә дип билгеләп үтте. Гомумән алганда имтихан нәтиҗәләре куандырырлык. Менә бу имтихан күрсәткечләре ул бик зур тырышлык һәм хезмәт сорый. Шуңа күрә рәхмәт әйтеп китәсе килә иң беренче чиратта укучылар сезне үзегезгә, укытучыларга, әти-әниләргә. Быелгы елда да Саба районы баллар буенча экзамен баллары буенча алдынгы урыннарда торачак. Сезгә 11 ел уку дәвамында белем буенча гына түгел, үзегезне ачтыгыз инде спорт буенча да, иҗат буенча да алга таба менә шушы үзегезнең шөгыльләрегез тормышыгызда юлдаш булсын. Мәктәп тормышында актив катнашкан, укудагы уңышлары яхшы булганнарга Илфат Фуат улы мәгариф идарәсенең мактау грамоталарын тапшырды. Алар 15 укучы булды. Кулда аттестатлар, алда озын юллар. Егет-кызлар хәзер сайлау алдында. Аларның күпчелеге һөнәри белгечлекләр буенча уку йортларына юл алачак. Сез белем аласы уку йортларында сезнең турыда иң шәп студентлар Сабаныкы диярлек булсын. Хөрмәтле дуслар, барасы юлларыгыз кояшлы, таңнар аяз, киләчәгегез якты һәм һәр кемгә бәхет юлдаш булсын иде. Үзегез сайлаган һөнәрнең остазы булырлык дәрәҗәгә ирешергә тырышыгыз. Хәерле юллар сезгә. Хәерле юллар. Чыгарылыш кичәсе җыр-биюләр, матур чыгышлар белән үрелеп алып барылды. Соңыннан сәхнәгә яшьләрнең яраткан җырчылары Рафис Калимуллинның килеп чыгуы сюрприз булды. Район башлыгының бу бүлегенә укучылар бердәм шатланып алкышлады. Бәйрәм дәртле җырлар белән күңелле борылыш алды. Яшьлек бүген үзе тантана итте.
Атна информацион программасын спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. Соба иң көчле көрәшчеләрне кабат үзенә җыйды. Билбау көрәше буенча дөнья чемпионаты һәм яшүсмерләр арасында дөнья беренчелеге традицион рәвештә районыбыз җирлегендә узды. 10 үлчәү авырлыгында көрәш Соба арена келәмендә барса, иң авыр үлчәүдә беренче, икенче урын өчен көч сынашу Мингәр җирлегендә оештырылды. Соба арена бүген көчле ир-атлар тавышына күмелде. Дөнья киңлекләреннән җыелган бу асыл затлар көчлеләрнең дә иң көчлеләре. Алар Татарстан, Россия беренчелекләрен откан, дөнья чемпионатларында чыныккан көрәшчеләр. Биредә катнашу инде үзе үк зур дәрәҗә. Ә җиңүгә дә ирешсәң, артында күп өстенлекләргә ия буласың, ди Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясе башкарма директоры Марсель Тахиров. Bunun әһәмияте шунда, монда көчлеләрнең көчлеләре. Көрәшчеләр гомумән көчсез була алмый. Но бит эшнең тәртибе бар. Булар бөтен чемпионатларны үтеп, шушында килеп чыккан кешеләр. Бу башка илләрдән килгән көрәшчеләр составында шулай беренче этапта безнең сайлап алу ярышлары үтә. Әйтик, район, республика, аннан Россия беренчелеге һәм ниһаять дөнья чемпионы. Менә монда без җыелдык дөнья беренчелегенә. Ярыш бара шушы мактаулы исемне алу өчен. Монда җиңүчеләр безнең ел дәвамында әйтик, үсмерләр 7,5 сум премия алалар. Өлкән көрәшчеләр 15,000. Аларның тренерлары шулай ук ел дәвамында, бер ел дәвамында әйтик 15,000 сум хөкүмәт тарафыннан стипендия алалар айда. Ел буена. Бил алышу 3 көйләптә дәвам итте. Барысы 27 илдән 300-гә якын спортчы килгән. Комментаторлар өзеклекләр булдырмыйча катнашучыларны игълан итеп тордылар. Иң беренчеләрдән булып келәмгә 60 килограммлылар чыкты. Яшь үсмерләр дә, 18 яшьтән өлкәнрәкләр дә барысы 10 үлчәү авырлыгында көч сынаштылар. Кыргызстан спортчысы беренче әйләнештән өстенлек белән җиңү яулады. Ул Собада икенче тапкыр. На этот турнир я второй раз участвую. До этого я 85 килограмм боролся, а сейчас 80 килограмм. Раньше третье место было, а сегодня, иншаллах, первое место будет. Көрәшчеләр сафында чит илләр белән бергә татарстанлылар да күпчелекне тәшкил итте. Азнакайдан тренер Айрат Миннегалиев бүген 2 укучысы белән килгән. Үзенең улы Илфат Миннегалиев белән Ислам Закиров икесе дә Татарстан, Россия беренчелеген откан чемпионнар. Соба келәмендә дә сер бирмәделәр. Әле менә яңагынан хәзер елдан-ел көрәш көчләнә, бүтән регионнарда көрәш үсә. Тюменнарда үсә, Башкортстан гелнәк көрәш буенча алга бара. Оренбург, Ульяновский обласлар и бүтән кайбер регионнарда менә шулай көрәшче ниләр җегетләр үсеп чыгалар. Шуңа инде әйтмәсәм, что менә быел Татарстанның яшьләр арасындагы 5-6 елгыларның өлкән тренеры иттереп куйганнары. Безнең 10 возможностьтан 8 малай Россияны тотты, икесе менә җиңелде. Шуның өчен әйтәм, что тигәгел бөтен җиңелдәген Татарстан җегетләре генә җиңә дигән әйбер юк. Ә инде Татарстанны җиңеп дөнья беренчелегенә бару, тем более менә хәзерге возрастта, ул инде иң олы җегетләрнең иң олы результатларын күрсәтә. Әгәр дә инде 17 яшьләре тулып, еще беренче урынны да алсалар, аларга мастер спорты исемен бирәләр. Менә шуның өчен инде бик олы дәрәҗәле ярыш дибез инде без. Гиннес рекордлар китабының авырлык күтәрү буенча күп кырлы рекордчысы, Донбассның иң көчле кешесе Дмитрий Халаджи бүген чемпионатта кунак буларак катнашты. Билбау көрәше буенча дөнья вице-чемпионы буларак аңа бу мөхит бик якын. Сегодня я просто почетный гость, буду вечером в Минмире показывать серьезный большой силовой номер, на плечах поднимать большое количество людей. Ну а так, в принципе, наблюдаю за соревнованиями, сам в соревнованиях не участвую, так как травмировал руку, поэтому со стороны наблюдатель и болельщик. Желаю всем спортсменам победы. Дмитрий Васильевич кишен Мингәрдә үзенең көчен күрсәтте. Менә бу фотода сез аны шушы 15 кызны игендә күтәреп торганын күрәсез.
Мингәр җирлегендә кичен иң көчле көрәшчеләр дә ачыкланды. Биредә пляж көрәшендә күзәтергә мөмкин булды. Шулай ук сумочылар да көч сынашты. Билбау көрәше буенча 130 килограммнан югары үлчәүдә беренче, икенче урын өчен бил алышу матур, тәэсирле мизгелләр бүләк итте. Көрәшчеләр дә, килгән тамашачылар да чын көрәшне күзәтте. Равик Салахов, Россия. И он становится абсолютным чемпионом, абсолютным батыром чемпионата мира и обладателем главного приза автомобиля. Шулай итеп, билбау көрәше буенча дөнья чемпионы булып Татарстанлы Радик Салахов танылды. Аңа Татарстан рәисе Рөстәм Миннехановтан автомобиль бүләк ителде. Гомумән алганда Татарстан спортчылары барлык үлчәү категориясендә дә, алар 10 көрәшче чемпион калдылар. Сумо көрәшен Азәрбайҗан спортчысы Жамал Фәйзиев отты. Шул ук көнне Сабан туй мәдәни спорт үзәгендә аударыш ат өстендә көрәш буенча дөнья чемпионаты үтте. Саба районы быел чемпионатны 2нче тапкыр кабул итте. Кискен һәм кызу барган ярышларны Гөлшат Галиякбарова күзәтте. Аударыш буенча чемпионатта Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстан, Монголия, Татарстан, Башкортстан, Калмыкия, Дагестан командалары катнашты. 70-тан артык спортчы 6 үлчәү категориясендә көч сынашты. Ярышлар бик кискен барды. Оештыручылар да катнашучыларның әзерлек дәрәҗәсен узган ел белән чагыштырганда бер башка югары дип бәяләде. Чемпионатны кабул итүче як буларак бәйге татар атларында үтте. Андый атларның баш санын арттыру, үрчетү белән шөгыльләнүче Лениногорский фермеры чемпионатны оештыручыларның берсе Фәрит Нәбиуллин. Спортчылар да олар инде тәҗрибәле. Без быел менә чемпионат республика үткәрдек. Чемпионат Паутат-Нефть үткәрелде. Зур на кубок Паутат-Нефть. Аннан соң инде берничә сабантуйларда үткәрелде. Хәтсез елдан ел районнарда сабантуй үткән көнне аударыш безнең уже милли уен булып киреп бара. Шуңа күрә кызыксынучылар да ярышта катнашучылар да безнең чемпионат республикада да арта. Менә быел чемпионат мира бит инде, инде командалар. Быел менә яңалык инде Монголия командасы килде. От төрки халыкларда изге хайван. Ир-егет һәм от арасындагы бәйләнеш аларда бик югары дәрәҗәгә күтәрелгән. Чемпионатта катнашучыларның күбесе үзләренең милли киемнәреннән дә килгән иде. Башкортстан командасы нигездә Бер-Ян районы ир-егетләреннән тупланган. Бойназар авыл хакимияте башлыгы Айрат Салаватов үзе дә көрәште. Уллары Илнар һәм Руслан да чыгыш ясады. Алар аударыш ярышларын калдырмаска тырышалар. Иң күп атлар асралучы Баймак районында өйрәтелмәгән атны иярләү кебек экстремаль ярышларда катнашуда ир-егетләрне шыныктыра һәм берләштерә. Шуңа без бөтәбездә бер-беребезне беләбез. Район безнең ухаттан зур түгел, бәләкәс район. Районда ошо егетләр белән без спортка мавыгып киттек. Һәм безне организация итүче минем улым инде, Илнар Айратулла шул без организация иттерде. Әйдә бараяк дип, ул ярыштарда республиканский, всероссийский ярыштарда күберне. Шамында біз основной ат менен мавыккан егеттер. Бұл егеттердің өтегінде ұшында вақытта өздерін ішін бөліп күлділер бітінде, үйде іштарын қалдырып, әйде ярышқа барайық дегенек, біз момент қына елішіп алдық та, шу моментте баяққа еліп сөп кеттегенде. Дагестанның Ныгай районы командасы егетләре, Монголия командасы чемпионатта беренче мәртәбә катнаштылар. Шулай да тамашачыларга матур көрәш күрсәтә алдылар. Только начали заниматься этим видом спорта. Татарстанда да әлеге уен популярлаша бара. Татарстан командасыннан Алик Зиннуров аударыш белән 2нче ел гына шөгыльләнсә дә, беренче әйләнештә көндәшен җиңүгә иреште. Ахырда көчле көндәшләрен җиңеп, ул 3нче урынга чыкты. Атлар яратам, бәләкәй чактан менә 2 ел тому назад тагын шөгыльләнә башладым. Тренировка. Рафик Фаляхович тренироваться 2нче ел тренироваться итәбез. Атта да, көрәштә дә бөтен универсальный булырга кирәк. Бу да шөгыльләндә универсальный булырга кирәк. Атта да йөрергә, спорт белән дә борьба бөтен әйберне.
Чемпионатта күрешіп барларға 5 минут вақыт беріліп, исәп тигіз болса тағын 3 минут істелді. Ярышларның бик кескін баруы тамашашыларны да долқынланырға, бұршылырға мәжбүр етті. Судьялар, арбитрлар айрыша кескін моментларда қабат компьютер экраннары аша қарапта ойынларға бәйе берді. Ең көп жеңулер Қазақстан күрешшілерінде болды. Ирақ ораларны яқын етіп келген от һәм күреш сүйіші түрлі милләт ир-егетләрен спорт һәм отларға мәхәббәт бірләштерді. Дуслык белән көчле булуыбызны раслады. 24 июньдә Россиядә яшьләр көне билгеләп үтелде. Бу көнгә багышланган бәйрәм чаралары узган шимбәдә үтте. Гөлназ Гатауллина хәбәре. Сабадагы Алим футбол кырында үткән бәйрәм ярышлары районның актив һәм спорт сөюче яшьләрен җыйды. Бәйрәмдә катнашучыларны Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Куддусов сәламләде. Бәйрәм белән котлады, киләчәктә уңышлар һәм күңелле яллар теләде. Яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов яшьләрне һәр вакыт актив булсыннар иде диде. Барыгызны рөхсәт итегез. Шушы яшьләр көне белән тәбрик итәргә. Безнең Илнур Куддусов әйтеп китте. Бүгенге көндә чыннан да Саба районында яшьләр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Инде ул яшьләр сәясәт өлкәсенең төрле областында үзеңне яхшы яктан күрсәтергә мөмкин. Ул булмасын физкультура һәм спорт, культура, образование, журналистика, КВН хәрәкәте, аграр яшьләр берләшмәсе. Менә бүген ГТО знаклары тапшырып киттек. Яңа хәрәкәт безнең алдынгылар хәрәкәте. Менә булар барысы да яшьләр өчен эшләнә. Ел дәврендә безнең шушы яшьләр сәясәт өлкәсендә башка направлениеләргә күп игътибар бирелә. Барыгызны шулар эшләрдә актив катнашырга сораулы инде. Безнең хәзер актив катнашкан яшьләрне Татарстан, Россия күләмендә дә күрәләр һәм төрле дәрәҗәдә почти әйтәләр дип әйтергә кирәк. Спортны үстерүгә зур өлеш кертүче яшьләргә район спорт бүлегенең грамоталары һәм акчалата бүләкләре тапшырылды. 14 яше тулган 10 мәктәп укучысы тантаналы шартларда Россия гражданы паспортын алды. Шулай ук ГТО нормаларын үтәүчеләргә күкрәк билгеләре бирелде. Чарада катнашучылар җирдән этенү, мылтыктан ату, йөгерү эстафетасында, пляж волейболы, футболы уеннарында, канат тарту, армспорт ярышларында үзләрен сынадылар. Аеруча яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр җитәкчеләр тарафыннан тәбрикләнде. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак.